إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha ғаламларны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы, бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иңелек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез. Аллаһының харамнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаһ", эй иман китергән бәндәләр, Аллаһыга тақва булыгыз, хакка туқатихи, тиешле дәрәҗәдә. Тиешенчә Аллаһка тақва булыгыз, ва ла тамутунна илля ва антум муслимун, һәм берегез дә мөселман булмаган хәлдә, үзенең исламын, динен төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз дусларым, Аллаһ Тәгаләнең сезләргә бүген олуг бер нигъмәтен исебезгә төшереп китәсем килә. Аллаһ Тәгалә: "Фәамма биниъмати раббика фахаддис", Раббыңның сиңа булган нигъмәтләрен искә төшер, башкаларга шуны сөйлә диде. Һәм мин дә шушы әмергә буйсынып, итагать кылып, сезләргә бүген Аллаһ безгә тормышыбызда бирә торган олуг нигъмәтләрнең берсе, яшьлек нигъмәте турында искә төшерәсем килә. Яшьлек нигъмәте. Шуннан да җәмәгать, яшьлек вакыты кеше тормышында була торган иң әһәмиятле баскычларның берсе булып тора. Шуннан да яшь чак. Кешенең каны кайнап торган, дәртле булган чак. Саулыгы данык, кеше дә ташып торган чак. Һәм кеше никадәр шушы яшьлек баскычыннан ерагайса, шуның кадәр аның саулыгы артмый. Аның кеше күбәймей, киресенчә, саулыгы какшый башлый, көчләре китә башлый, көрәшү дәрте сүнә башлый. Шуңа күрә динебез ислам гомернең әлеге баскычына бик зур игътибар бирә. Әлеге вакытның кадерен белергә, аны сакларга чакыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә һәрбер мөселман яшьлегенең кадерен белергә, яшьлек вакытларын сакларга һәм яшь вакытта күбрәк тырышып калырга чакыра. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам имам Хаким риваятында килә, әйткән: "Игътаним хамсан кабла хамсин". 5 нәрсә килгәнче 5 нәрсәне кулланып калыгыз ди. Кулланып калыгыз ди. Чөнки 5 нәрсә килгәч булары китәчәк. 5 нәрсә килә икән, бу 5-се китә. Һәм иң беренче нәрсә диде: "Шабабака кабла харамик". Картлыгың килгәнче яшьлегеңне кулланып калды. Әле яшь икәнсең, көчле икәнсең, дәртле икәнсең, бел, картлыгыңа кадәр яшәргә насип булса, ул көчең китәчәк. Ул дәртләрең сүнәчәк. Шуңа күрә картлыгың килгәнче яшьлегеңне кулланып калды. Васихатака кабла сaqamik. Авыруың килгәнче сәламәтлегеңне кулланып калды. Бүген син сәламәт икән. Сәламәт булгач, күңел дә күтәренке була. Сәламәт булгач, аяк-куллар да сиңа буйсына. Күп эшләр эшләргә була, күп нәрсәләр төзергә була, көрәшергә була. Күп үрләрне яуларга була яшьлек белән. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде?
ауру килсә, әллә ни күңелдә ташып тормый. Ауру дәртне дә сүндерә. Шуңа күрә бик көчле химмәтле кешеләр генә ауру булып та зур эшләр эшли ала. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ауруың килгәнче сәламәтлегеңне кулланып кал ди. Ва гинака кабла фақрик. Фақирлек килгәнче байлыгыңны кулланып кал ди. Бүген синең кулыңда мал бар икән, син белмисең, бәлки иртәгә син фақир булырсың. Бәлки син иртәгә әҗәткә шумып, ничек шушы әҗәтләрдән кытылыйм икән, ничек шушы фақирлектән кытылыйм икән дип, бәлки син үзеңнең ашар ризыгыңны, киясе киемеңне кайгыртып йөрергә туры килер. Ә бүген синең кулыңда милкәт, көч-куәт бар икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Фақирлегең килгәнче байлыгыңны кулланып кал. Байлык белән нинди изгелекләр кылып була? Нинди хәерле эшләр эшләп була? Ниндидер мохтаҗ кешегә ярдәм итүме? Гарип гурабәләргә ярдәм кулы сузумы? Ниндидер урында Аллаһ йортынамы? Башка файдалы эшләргә көч-куәтеңне кертүме? Бүген бар икән, кулланып кал, чөнки фақирлек килгәч ул бетә. Ва фарагaka qabla shughlik. Буш вакытыңны кулланып кал, сиңа ниндидер бер шөгыль килеп чыкканча. Кай вакыт тормышта шундый проблемалар килә. Син шул проблемаларны хәл итәм дип шумасың баш аяк, синең бер хәерле эшләргә вакытың калмый. Шуңа күрә бүген синең вакытың бар икән, шул вакытыңны изге булган, файдалы булган хәерле эшләргә сарыф итеп кал. Чөнки проблемаң килеп төшсә, син бу эшләрне эшли алмаячаксың. Шуңа күрә буш вакытыңны кулланып кал, Аллаһ синең шушы вакытыңны тартып алганча. Ва хаятака qabla mautик, һәм үзеңнең гомереңне кулланып калды. Хәтта әҗәлең җиткәнче ди. Чөнки әҗәл җитсә, үлем фәрештәсе җаныбызны бугазыбыздан тартып алса, намаз укып булмый, ураза тотып булмый, зикр тәсбих әйтеп булмый, мәчетләр салып, мохтаҗларга, фақирләргә ярдәм итеп, берсен дә эшләп булмый. Гаиләңә хезмәт итеп, хатыныңа, балаларыңны сөендереп, әтиеңне, әниеңне куандырып, берсен дә эшләп булмый. Шуңа күрә гомереңнең кадерен бел, хәтта әҗәлең җиткәнче ди. Бу Имам Хаким риваятендә сахих хадис булып тора. Мөхтәрәм җәмәгать, менә хадиснең башы яшьлек белән башланды, ахыры гомер белән. Бер караганда бер сүздә җитер иде кебек. Гомереңнең кадерен бел, әҗәлең җиткәнче дип. Ләкин сөекле пәйгамбәребез гомер эченә кергән яшьлекне тартып алып, айрым насихат итеп әйтте. Ни өчен? Бер караганда гомереңнең кадерен бел, әҗәлең җиткәнче дигән сүздә җитәр иде, ләкин юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям гомер эченнән тартып чыгарды һәм әйтте: яшьлегеңнең айрым кадерен бел, хәтта картлыгың килгәнче ди. Менә бу да күрсәтә, тормышта яшьлек вакыты, шушы яшь вакытың, сәламәт вакытың, көчле вакытың, ул айруча игътибарга лаек булган вакыт һәм аны кеше айруча дөрес итеп кулланырга тиеш. Һәм кызганыч, яшьлек киткәч кенә күп вакытта шушы кешенең башы эшли башлый. Яшьлек җүләрлеге китә, ләкин аның белән бергә көчләр дә китә, дәртләр дә сүнә. Аннарысын инде терсәкне күпме генә эшләсәң дә, ул җәмәгать файдасы юк. Һәм яшьлек ул шундый нигъмәт, ул әле синең алдыңда кебек тыелса да, сизми дә каласың, ул үтеп китә. Имам Ахмад Әл-Ханбали рахимахуллаһ әйткән: "Мин дигән яшьлекне бер генә әйбер белән чагыштыра алам" дигән. Ул синең җиңеңә салган бер әйберең ди. Кулыңны аска төшерсәң, сизми дә каласың, төшә дә китә ди. Менә җиңеңә нәрсәдер салып куясың да, шулай кулыңны аска төшерсәң, тота да алмыйсың, төшә дә китә ди. Менә яшьлек ул синең җиңеңдәге әйберең кебек ди. Төшә дә китә, сизми дә каласың ди. Ибн Мас'уд радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән: "Кыямәт көнендә Раббысы каршына баскач,
5 нәрсә турында соралмыйча, бәндәнең аяк табаны урыныннан да күчмәс ди. Шушы 5 нәрсә турында соралмыйча ди. Иң беренчесе гомере хакында. Нәрсәгә ул гомерен сарыф итте ди. Нәрсәдә үткәрде, нәрсәләр кылды. Икенчесе яшьлеге хакында. Яшьлек вакытын нәрсәгә тотты ди, нәрсә эшләп үткәрде ди. Өченчесе һәм дүртенчесе малы хакында ди. Малын каян тапты? Халал юл беләнме, харам юл беләнме, гадел дөрес хезмәт беләнме, әллә кеше алдапмы, мәкерлек белән бузыклыкмы, һәм малын нәрсәгә тотты ди. Каян тапты? Каян алды һәм нәрсәгә тотты ди. Һәм бишенчесе белгәне белән нинди гамәл кылды ди. Каядыр аят ишетте, хадис ишетте, насихат алды, һәм шушы белгән гыйлеме белән нинди гамәл кылды ди. Шуның турында соралмыйча урыныннан аягы күчмәс ди. Бу Тирмизи риваятында килә. Менә монда да җәмәгать Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гомер диде. Һәм гомердән айырып яшьлекне әйтте. Һәм кыямәт көнендә Аллаһ каршына баскач, Аллаһ һәрбер кешенең гомерен нәрсәгә сарыф иткәнен, ниләр кылды, нәрсәләр сөйләде, нинди эшләр кылып үткәрде, бөтенесе җавап бирәчәк. Бөтенебез җавап бирәчәкбез. Ләкин айрым сорау яшьлек турында булачак. Яшь вакытыңны, көчле вакытыңны нәрсәгә сарыф иттең, Аллаһ каршында җавап бирәчәксең. Шуңа күрә җәмәгать яшьлек мәсьәләсе, яшьләр мәсьәләсе исламда бик зур урын алып тора. Һәм элек-электән сахабалар, табигиннар, зур галимнәребез, инде чәчләре, сакаллары агарган абзыйларыбыз, алар нишләделәр? Яшьләргә айрым игътибар бирделәр. Яшьләрне тәрбияләргә, яшьләргә гыйлем бирергә. Чөнки яшьләр безнең киләчәгебез икәнне алар һәрвакыт аңлап яшәделәр. Һәм бүген сезгә эш кенә васияткә сезне чакырам. Эш васият. Менә шушы иң әүвәлге гасырда яшәгән галимнәребезнең һәм галимнәрнең галиме булган пәйгамбәребезнең эш васиятен әйтәсем килә. Иң беренче васият, моны Имам Хаким риваят итә, бу васиятны Амр ас-Саби'i рахимахуллаһ әйтә. Амр ас-Саби'i инде олыгайган абый, бабай, шулай каядыр мәчеттә утырганда, аның кырына яшьләр җыела. Һәм ул аларның яшьлеген күрә, аларның көчен күрә, аларның куәтен күрә, һәм аларга мөрәҗәгать итеп шундый насихат бирә. Я маъшара шабаб ди. Эй яшьләр дөньясы ди. Яшьләр, чөнки аның үзенең дә яшь булганы бар. Яшьлеген хәтерле, яшьләр ди. Игътанимуха. Яшьлегегезне кулланып калыгыз ди. Сез бит яшьләр ди, кулланып калыгыз ди. Әгәр минем тормышымда төн җитсә ди, ягъни мин төнгә ирешсәм ди, мин ул төнне 1000 аят укымыйча ятмыйм ди. Һәр төнне нәрсә ди яшьләргә? Мин Коръәннән 1000 аят укыйм ди. Көн сайын, һәр төнне. Димәк, атнага бер мәртәбә ул Коръәнне укып чыга торган булган. Бакара сүрәсен ди, төнге намазымның беренче рәкъәтендә укып чыгам ди. Без таравихта Коръән хафизлар артында 2 көн укыйбыз аны. Хәлдән таябыз. Кашан укып бетерә инде дип кемдер сәгатьләренә карап ала. Ә мин ди Бакара сүрәсен төнге намазымның беренче рәкъәтендә укып чыгам ди. Бу бабай әйтә яшьләргә. Шулай ук мин ди харам айларда ураза тотам ди. Харам айларны уразада үткәрәм. Нинди харам айлар? 4 харам ай бар. Димәк 12 айның әле Рамазан турында сүз бармый. 4 айы. Менә беренчесе Рәҗәб айы безнең хәзер бара. Һәм калган 3-се бергә килә. Рамазаннан соң беләбез Шәввал, Шәввалдан соң башлана Зулкаъда, Зулхиҗҗа Корбан айы һәм Мухаррам айы. Гашуралар шунда 4 айны мин уразада үткәрәм ди. Һәр айның 3 көнендә ураза тотам ди. 13, 14, 15 ночь полнолуния дип әйтәбез. Тулы ай төннәренең көннәрендә сөннәт булып тора. 13, 14, 15 ураза тотам ди. Һәр атнаның дүшәмбе, понедельник һәм пәнҗешәмбесендә ураза тотам ди. Понедельник, четверг. Бу кеше әйтмәде, акыл сатмады. Сез яшьләр шулай эшләгез, шулай. Яшьләр бит кай вакыт яратмыйлар акыл сатканны. Ул үзенең нәрсә эшләгәнен әйтте. Һәм аларга сорау куйды. Вам слабо диде. Әйе. Тамам.
Бір бабай утыра, тыныш кына. Һәм әйтте, мин де һәр төн җитсә 1000 аят укыйм инде ди. Һәр елның 4 айын уразада ди. Инде Рамазан турында без кай вакыт җәмәгать Рамазанда тотсак, Герой Советского Союза булып йөрибез. Бөтен дөнья безгә тиеш. Ул кайдыр водитель булып эшли, көне буе йоклый. Начальник әйтә, хәзрәт, работать вам можно ди? У меня водитель спит ди. Весь Рамазан ди, он что делает ди? Не его можно ди, хоть эш кушырганга ди. Юк, син нәрсә, ул бит мөселман, ул уразада. Аңа ярамый эш кушырга. Субханалла, без нишлибез? Менә 4 ай ди. Һәр айның 3 көнен калдырмыйм ди. Һәр атнада понедельник, четверг мин уразада ди. Шуңа күрә җәмәгать шәхси үрнәге белән аларга тәрбия бирде. Һәм иң әһәмиятле, иң продуктивный, иң эффективный дәрес ул шәхси үрнәк күрсәтү. Гарәпләрдә шундай әйтем бар, бер үрнәк күрсәтүче 1000 матур сүз сөйләп йөрүчедән хәерлерәк ди. Шуңа күрә кай вакыт синең үрнәгеңне генә карыйлар да синнән үрнәк алалар. Бигрәк тә өлкән буын җәмәгать ул үрнәк булырга тиеш. Өлкән буын үрнәк булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки нәрсә дисәң дә, яшьләрдә бераз тәкәбберлек, кирелек булса да, аларга барыбер кемнәндер үрнәк алырга кирәк. Менә безнең бабай шундый иде. Барыбер 40-ның теге ягына чыккач булса да, ул аны уйлый башлый, аңлый башлый. Менә безнең әби шундый иде, ул төннәр дуга кыла иде, намазлар укый иде. Кеше шуны искә төшерә барыбер. Ләкин кызганыч, без бүген җәмәгать шундый вакытта яшибез. Бу Аллаһның бер әмре инде. Безнең өлкән буыныбыз ул Совет заманының иң кайнап торган тәрбиясенә ләгеп, бүген дини мәсьәләдә күп вакытта өлкән буын үрнәк була алмый нишләптер. Кызганыч. Хәтта җәмәгать мәчеттә генә карасаң да, кай вакыт акшам намазларыннан соң иң беренче безнең кай вакыт кайтып китә бабайлар. Ярый без яшьләр инде хатыннарны сагынабыз, кайтырга кирәк дип уйлыйбыз, тегесе бар, бусы бар дибез. Ул пенсиядә акшамга килде икән, нигә ястүне көтмәй? Күзлеген кисен, шунда бер пишмакка барып утырсын. Ярар әби көтә аны. 50 ел яшәгәннәр бит инде бергә. Ястүдән соң күрешерләр. Ястүгә хәтле Коръан укып утырсын. Арвахларны искә алсын, дуга кылсын. Кызганыч, безнең әле мәчетләр бабайларыбызның Коръан укулары белән гөрләп тормый җәмәгать. Кызганыч. Хәтта бер кардәш Казанда инде ничә мәртәбә чыкты. Хәзрәт мәдрәсәгә, мәчеткә бүләк итерим ди. Шундый сумочка ди, стенага алып куясың ди. Бүтән төрле күзлекләр бар анда ди. Үзем сатып алам ди. Анда +1, +2, +3, минус ди. Менә кем Коръан укырга теләсә ди, шуны ди алыр иде, укыр иде, миңа савап булыр иде. Җәмәгать күзлеге дә бар, менә Коръан укучылары юк бит. Коръаннар да бар тезелеп тора, ләкин юк бит Коръан укучылар. Күзлектә куйыр идек, Коръанда куйыр идек. Һәрбер укучыга светильник та куйыр идек. Прожекторларын да кушыр идек. Ләкин әле намазлардан соң мәчетләрне терелтеп торучы кызганыч кешеләр бик аз. Шуңа күрә җәмәгать менә бу Амрус Сабигый үз үрнәгендә яшьләргә тәрбия, насихат бирде җәмәгать. Һәм инде икенче насихат, инде өченчесен калдырам, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва салламның насихаты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның насихаты менә ничек итеп ул яшь буынны кайгыртты һәм ничек итеп ул аларны аңлый белде. Без бүген мәсәлән, өлкән буын турында әйтәм мин, 50дән узганнар турында, кай вакыт яшьләрне сүгеп алсак та, кай вакыт чәйнәп алсак та, biz бүген яшьләр үзебезнең кайчандыр яшь икәнебезне онытабыз. Кай вакыт яшь егет кергән, бәлки түбәтәе юктыр, бәлки тагын нәрсәдер бу. Без аларны тотабыз сүгенергә. Ә син аның яшендә урамда пиво эчеп йөрмәдеңме соң? Тәмәке тартып йөрмә, син намазның, син кымган тотып караганың барымы аның яшендә? Күбесенә шулай сорау бирсәң, күзен аска төшерә. Чөнки аның яшендә ул кайда нәрсәләр эшләп биргәндер, Аллаһ кына белә. Шуңа күрә әлбәттә җәмәгать менә монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның үрнәге. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалары белән утырганда бер егет килә. Һәм нинди сорау белән җәмәгать яшьләр сорауы белән килә. Бу сорауны өлкән буыннан беркем дә аңламый, ләкин Аллаһның илчесе ул хикмәт иясе. Ул килә дә, беләсезме нәрсә ди? Намазда ничә рәкәгать анда, монда булай булсаң намаз бозыламы? Гаиләдә мондый мәсьәлә бар, юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына килә дә сахабалар карап тора. Я Расулаллаһ ди. Миңа зина кылырга рөхсәт ит әле ди. Благослови меня ди. Я блудом хочу заниматься ди, урысча әйткәндә. Менә уйлап кара, моны күз алдына китереп буламы? Аллаһның илчесенә килгән һәм шундый сорау биргән. Ярый берәр сахабага килмәгән инде. Катырак куллы кызурак канны.
миңа зина қылырға хайр фатиха бер әлі дей. Менен зина қыласым келеді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям исламда өлім жазасы берілді. Ол айта миңа зина қылырға бер әлі дей, рұқсат дей. Нешледі Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям? Кел әлі мында дей. Отыр әлі дей. Қаршына отырды. Бәлки кімнедір айтканды, бар әлі кет әлі мындан деп. Олырақ кішін айтканды, кет, бір орын аңа. Қаршына отырды. Егітнің көзіне қарады. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям көрді, егітнің қаны қызған, мұнша ташы қызған. Аңа қатын қыз керек. Бәлки кімгедір барып қарағандыр, қызым бермеге. Бәлки қияфеті жоқтыр, бәлки оқшасы жоқтыр, бәлки дәрежесі жоқтыр. Біз бит білмейбіз ансын. Тұрмышта бит түрлі хәлләр була. Бәлки тігісіне барып қарағандыр, бер инде қызыңны. Бай керек бит, тігісі керек, бұсы керек. Мұның жоқтыр. Нешлесін? Мұның зина қыласы келе. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям шунан айтты, ярар дей. Әниеңе рұқсат етеміз майда дей. Әді дей, әниеңе рұқсат етеміз дей. Жүрсін ирлер білән жұқлап дей. Шуннан мұның ішіндегі ғұрурлығы уянды. Жанымны фида қылам дей, ғұмырымны берем дей, әниемні бір кімге де бермейм дей. Әни қадірлі. Әниге ярамай, аңа ярай, әниге ярамай. Шулай бет, бересі келмей. Ярар. Айта дей, опаңа дей. Сіңлің бар ма, сіңліңе? Жоқ дей, жанымны фида қылам, ләкин бермейм дей. Ярар, әниеңнің сіңлісіне дей. Маңа үстерге бұла қызыңа деп. Шулай бет, қыз бет қадірлі, бүтін ир астына саласы келмей аны. Қызыңа, опаңа, сіңліңе. Жоқ дей, жанымны берем, ләкин опамны бермейм, сіңлімні бермейм, қызымны бермейм, әниемні бермейм дей. Шуна Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Сен барып зина қыласы қатын қыз дей. Ол бит кімніңдір әнисі дей. Кімніңдір опасы дей. Кімніңдір сіңлісі, кімніңдір яратқан қызы, кімніңдір хатыны, бір кімніңдір хатынын шығарып жіберәсі келмей бит. Өзі жүрсе де тігінде бұнда. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям аңа шундай насихат берді. Бұл насихат аның нешледі? Зина қылу тілегін сөндірді. Жоқ, аның бұндан соң зина қыласы келмеді. Шуннан соң Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қолын аның көкірегіне қойды. Міне, ол былай ғана да дұға қылалайды. Ләкин жоқ, аның сөзлері жүрегіне өтіп кірсін үшін, һәм қырда отырған бүтін кішіге өрнек болсын үшін, аны қинап та жібереге бұлайды, мұндай сұрау үшін. Ләкин жоқ, ол қолын аның көкірегіне қойды. Һәм дұға қылды. Үш нәрсе айтты. Аллахумма ғфир зәнбәху деді. Я Раббым, бұл егітнің гынахын кешір деді. Ғафу ет мұны деді. Ва таххир қалбәху деді. Аның жүрегін шистарт деді. Шистарт, жүрегіне кірген аның яуызлық, шистарт аның жүрегін. Ва хассин фарджаху деді. Һәм аның тәнін зинадан сақла деді. Сақла мұны деді. Һәм сахабалар айталар, біз ғұмырыбызда ол егітнің де ялғыш юлдан, азғын юлдан жүргенін көрмедік де. Үш дұға. Раббым гынахасын кешір, Раббым жүрегін пақла, һәм тәнін сақла зинадан деді. Міне мұнда ғалимләрібіз айта, сүйіклі пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге шушы яшьләрне тәрбияләүнең, ғумумән кішіге ниндидер тәрбия берәсен келсе, ол тәрбиянең үш нигезен айтты. Ең біріншісі нәрсе? Рахим шафқат. Әгәр дә пейғамбарыбызның йөрәгендә бу егеткә карата рәхимлелек булмаса, ул аны куып җибәргән иде. Шулай бит? Сахабалар кыйнап җибәргән булырлар бәлки. Шундый явыз ятсыз сорау биргән өчен. Аның йөрәгендә рәхим шафкат бул. Һәм ул теләде, һәм син бер кешене дә бер кайчан да тәрбияли алмаячаксың. Әгәр дә синең ул кешегә карата рәхим шафкатың булмаса, синең балаңа карата, синең энеңә карата, синең племяннигыңа карата, гомумән синең белән бергә намаз укучы егеткә карата, әгәр дә күңелеңдә, йөрәгеңдә рәхим шафкат булмаса, син аны тәрбияли алмаячаксың. Шуңа күрә иң беренчесе кешене тәрбияләү өчен син рәхим шафкат булыр. Остазда шәкертенә карата рәхим шафкат булырга тиеш. Пәйгамбәрбез шуны күрсәтте. Икенчесе күркәм насихат. Карагыз, ничек сүзен тапты. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әгәр әйткән булса, зина кылма дип. Ул аны беләм инде, ләкин кыласым килә дип әйтер иде. Шулай бит. Ул бит белә зина кылырга ярамаганны, ләкин түз алмагач килгән. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям аңа шундый дәлил китерде. Ул дәлил нишләде? Аның зина кылу теләген юкка чыгарды. Аның гордостен алды ул. Әниең, апаң, кызың, телисеңме? Юк. Абит ул кемнеңдер кызы, кемнеңдер әнисе.
сүзен таба белде. Күркәм насихат. Икенчесе. Өченчесе нәрсә? Ихлас дуа. Син тәрбияләргә теләгән кешегә ихлас дуа кылырга кирәк. Менә бу җәмәгать сөйкле пәйгамбәребез яшәгән җәмгыятьтә булды. Һәм шушы җәмгыятьтә яшь егеткә шундый рәхим шәфкать кирәк булды. Шундый дуа кирәк булды. Без бүген яшибез 21-нче гасырда. Бүген азгынлык, бүген зина, бүген шушы фәхишлек 1000 мәртәбә күбрәк. 1000 мәртәбә күбрәк. Шуңа күрә бүген яшьләргә карата менә бу рәхим шәфкать, менә бу күркәм насихат һәм менә бу ихлас дуа 1000 мәртәбә күбрәк кирәк җәмәгать. Шуңа күрә Раббым Аллаһ яшьлек нигъмәтендә булганнарга шушы яшьлекләренең кадерен белеп, Аллаһы Тәгаләнең биргән саулык, сәламәтлек гомерләрен хәерле, изге эшләрдә сарыф итәргә Раббым насип итсә иде. Кемнәр инде өлкән буын булып, яшьләргә бераз гына инде арткак борылып карасалар, Раббым аларга шушы яшьләргә карата рәхимле булып, аларга күркәм насихат биреп, аларга изге дуа, ихлас дуа кылып, Раббым Аллаһ безнең яшьләребезне төзәтсә иде, зина афатларыннан, башка фахишлекләрдән, Раббым Аллаһ азгынлыклардан имин кылса иде. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم